Исәнмесез, хөрмәтле халык иҗатын яратучы тамашачыларыбыз. Моң сандыгы сәхифәсендә без яңадан Курай турында сөйләшәбез. Курай безнең татар халкының традицион уен коралы һәм шуңа кабат-кабат без Курай темасына кайтабыз. Без бүген апас ягында булган Курай традициялар турында сөйләшәбез. Галимә Илмира Каюмова апас якларында йөргәндә Курай традицияларына тап булды. Туган якны өйрәнү музеенда апас ягында 100-150 еллык курайлар сакланыла. Бу якларда курайларны көпшә үләннән, әрекмәннән генә түгел, ә монда төрле агачлардан ясый торган булганнар. Мәсәлән, чикләвек, рәңге, юкә агачларыннан ясый торган булганнар. Чөнки бу агачлар йомшак. Менә мин сезгә хәзер күрсәтәм традицион бүгенге көндәге курайларны. Мәсәлән, бу курай шпоннан ясалынган. Сез беләсез, шпон агачның юка кисәге, аны төрәләр шундый конус формасы. Мәсәлән, менә бу курай, бу инде агачның бер кисәгеннән ясалынган. Урта өлешен төрле станоклар белән, кыйммәтле катлаулы станоклар белән ясалына. Монда инде уеннар 7 уен була. Менә мәсәлән, апас якларында элек вакытларда андый аппаратлар булмаган, станоклар булмаган. Шуңа күрә шушы йомшак агачларның үзәген суырып чыгара торган булганнар яки кидерә торган булганнар. Шушы курайларның уеннары, мәсәлән, монда 7 уен булса, анда 2 уеннан алып 5 уенга кадәр булган. Курайларның озынлыгы да төрле булган. Анда инде мәсәлән 50 см, 70 см озынлыктагы курайлар булган. Әйтергә кирәк, апас ягы татарлары Казан татарларына керә, Казан этник группасына керә. Хәзер, хөрмәтле тамашачылар, Курай тавышын ишетергә вакыттыр. Бездә яңадан кунакта Илнур Ганиев һәм Илнар Сафин. Алар яңадан безгә Курай, матур Курай тавышларын ишеттерделәр. Рәхим итегез, егетләр. Рәхмәт Илнур, рәхмәт Илнар, искиткеч матур безнең Курай тавышы. Киләсе сәхифәләргә кадәр исән сау булыгыз.